Акташ муниципаль район советінің бүгінгі отырышына 51 депутатының 49-ы қатнаша, Акташ уезінің 2 депутат, 2 сәветлі. Акташ муниципаль район советінің 4-ші шақырыш бірінші отырышын башарға деген депутатлары тоғыш көзілер. Шүрөйіз, қаршылар, иттарықлар, yok, Татарстан Республикасы Devlet Sovet депутаты, Татарстан Республикасы Devlet Sovetinin Devlet Kuruluşu hem Yerli Üdeyler Komite Reisi Sayın Arif Alicanes. Татарстан Республикасы Президент Аппаратының, Devlet Sovetinin, Ministrler Kabinetinin cevaplı hizmetkarları. Бүгінгі отырышта район Башқарма Комитеті жетекшісі, оларның орынбасарлары, район суды рейсі, прокурор орынбасары, күш структуралары жетекшілері, үйшма предприятие жетекшілері қатнашады. Мен бүгінгі муниципаль район советі отырышының секретарі деп, Гүлсәді ауыл жерлігінен район советі депутаты мен Хажеттинова Флюре Риф қызын тәқдим етем. Hürmetli Президиум членleri, депутатлар, шақырылған қонақтар, 13 сентябрь күні Актаныш муниципаль районының жерлігінде Татарстан Республикасы президенттің һәм бір мандатлы сайлау округларында ауыл жергіліктерінің векілікті органдарына сайлаулар өткәрілді. Пандемия шырына қарамастан районыбыз халқы тауыш беруде актив қатнашты. Umumiy қатнашып 94,40% құпланды. Сайлау комиссиясы тарафынан коронавирустан сақлану шаралары көрілді. 11-12 сентябрь күнлерінде вақытынан алда сайлаулар өткәрілді. Һәр тавышны бирергә килгән кешегә кулланылышка бір тапкыр бирелә торган перчаткалар, битлек, ручкалар белән тәэмин ителде. Сайлаучыларның тән температурасы үлчәнеп, антисептиклар әйберләр кулланды. Татарстан Үзәк сайлау комиссиясы сайлау нәтиҗәләрен тикшереп таслап, барысы да законлы дип карар чыгарды. Тавыш бирү вакытында сайлау участокларында хукук бузулар теркәлмәде. Шулай ук Россия Үзәк сайлау комиссиясы Татарстанда үткәрелгән сайлауларны оештыруга югары бәя бирелде. 83,27% тавыш җыеп республикада Татарстан президенты вазифасына Рустам Нургалиевич Миниханов сайланды. Сайлауларда Актаныш муниципаль район халкыда зур ышанышлар баглап, бик теләр катнашып һәм 96,65% тавыш биреп, Рустам Нургалиевич кандидатурасын сайлап алды. Шулай ук Актаныш муниципаль районы җирлегендә җирлекләрнең вәкиллекле органнарына депутат сайлаулары турында гомуми мәгълүмат белән таныштырып алам. Актаныш муниципаль районы җирлегендә җирлекләрнең вәкиллекле органнарына депутат сайлау 200 округ буенча альтернатив рәвештә сайлаулар үткәрелде. Актаныш авыл халкы сайлауда актив катнашты. Гомуми катнашу 97,16% билгеләнгән. Актаныш муниципаль районының 199 округында да сайлаулар үткән һәм аларның нәтиҗәләре гамәлдә дип саналды. Бары тик Уразы авылы җирлегенең 6-нчы округында гына тиешенчә тавыш җыелмау нәтиҗәсендә депутат сайланмады. Сайлаулар буенча тулырак мәгълүмат белән сез территориаль сайлау комиссиясендә яки Актаныш муниципаль районының сайтында таныша аласыз. Актаныш муниципаль районы Актаныш авыл җирлегенең советының 4-нче чакырылышына сайланган депутатларны чын күңелдән котлыйбыз, эшегездә зур уңышлар телибез.